Эфирда одна информацион программасы белән Саба дулкыннары телевидениесе. Хәерле кич, исәнмесез. 19 апрель җомга киче бу. Узып баручы атна алып килгән яңалыклар хакында безнең иҗат төркеме әзерләгән материаллардан белерсез. Алар хакында кыскача. Дәүләт юридик бюросының филиалы хәзер Саба районында да хезмәт күрсәтә. Аның эше белән район башлыгы Рәис Миннеханов танышты. Какшамас дуслык символы булган Кырым нараты Саба җирендә үсәчәк. Бүген бездә ярминкә кала күрмәгез читтә. Байлар сабасында язгы ярминкә гөрләде. КВН командалары сәхнәдә шаянлыкка, җитезлеккә, тапкырлыкка имтихан тоттылар. 21 апрель җирле үзидарә хезмәткәрләре көне булачак. Бәйрәм якынашкан көннәрдә әлеге өлкә хезмәткәрләре бүләкләнде. Ә хәзер барсы хакында да тулырак. Саба районына эшлекле сәфәр белән Татарстан Республикасының сәламәтлек саклау министры Марсель Миннуллин килде. Район хакимиятенең утырышлар залында Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов, Төбәк-ара клиник диагностик үзәге баш табибы Рөстәм Хәйруллин, үзәк хастаханә табиблары, шәфкать туташлары һәм башка җитәкчеләр катнашында 2023 елның эш нәтиҗәләренә багышланган зур киңәшмә булып үтте. Сәламәтлек саклау өлкәсе бүгенге көндә берничә төрле проектны тормышка ашырып хезмәт куя. Халыкның сәламәтлеге сагында торучыларның төп максаты авыручылар санын киметү, гомер озынлыгын арттыру. Соңгы елларда саннар да уңай үзгәреш кичерә. Ширне давылауга караганда иң яхшысы аны профилактикалау. Халыкка диспансеризация уздыру ике як өчен дә мөһим. В 2023 году продолжена была углубленная диспансеризация граждан, перенесших новую коронавирусную инфекцию. При плане 2435 человек прошли 2866, что составило превышение плана 117,7%. Районның сәламәтлек саклау өлкәсендә 64 табиб һәм 244 урта медицина хезмәткәре эшли. 2023 елда бер табиб невролог, бер табиб кардиолог, 2 фельдшер эшкә кайткан. Медицина ярдәменең мөмкинлеген арттыру өчен фельдшер ярдәмчесе эше оештырылды. 40 фельдшер ярдәмчесе кеше медперсонал буларак эшли башлады. 2023 елдан Саба районы хастаханәсе МКДЦ белгечләре кураторлыгында. Стационар дәвалануда 89, 150 пациент югары квалификацияле белгечләр тикшеренүдә булган. Бүгенге көндә өлкәннәр арасында үлем очракларының күпчелеге сулыш юллары, кан әйләнеше һәм яман шеш, нерв системасы авырулары сәбәпле килеп чыга. Балалар күбрәк бронхит, тонзиллит, ишәк инфекциясе белән мөрәҗәгать итә. В Савинском районе проживает 6965 несовершеннолетних, из них от 0 до 14 лет 5855 детей, от 15 до 17 лет 1110 подростков. Савинский район обслуживает 8 педиатрических участков, все участки укомплектованы. В амбулаторном звене работает 8 педиатров, из них 6 в Савинской ЦРБ и 2 в Шаматанской участковой больнице. Один педиатр по совместительству является заведующим детского отделения, в роддоме работает неонатолог. Дети проходят профилактический осмотр и консультируются узкими специалистами из взрослой сети. Доклад белән Шәмәрдәндә урнашкан плазма үзәге вәкиле дә чыгыш ясады. 15 ел эшләү дәверендә үзәктә барлыгы 32900 литр плазма әзерләнгән, 1600 плазма доноры теркәлгән. У нас является заготовка, хранение, обеспечение, подготовка безопасности донорской плазмы, обеспечение создания условий для осуществления контроля качества заготовления донорской плазмы, проведение клинической лабораторной диагностики, пропаганда среди населения безвозмездного донорства. Район башлыгы Рәис Миннеханов үз чыгышында плазма үзәгенең мөһим эш башкарганын ассызыклап үтте. Табиб-трансфузиолог мөрәҗәгать итеп халыкны күбрәк җәлеп итәргә, пропаганда эше алып барга кирәклегенә басым ясады. Барлык табибларга үзегез дә сәламәт булыгыз, халыкка да даими медицина тикшерүе уздырып, ширне кисәтеп торыгыз дигән фикерен әйтте. Башланған уақытында барларға, шуның үшін диспансеризация уақытында, медосмотр уақытында узарга деп сөйлештік. Рәис Мазарович, на самом деле, один из самых продвинутых в медицинской теме глав муниципалитетов. Я со многими все районы ездил, но, наверное, самый посвященный в медицинскую тему и который понимает это все изнутри, это вот он. И начал он свое выступление как раз с того, что диспансеризация, абсолютно разделяю его мнение. Получается, что диспансеризация это оставлено на откуп медикам.
медиками, персоналом, нам. Докладлар тыңланганнан соң җыелышның күңелле өлеше бүләкләнү башланды. Эшендә яхшы күрсәткечләргә ирешкән, хезмәтен намус белән башкарган медицина хезмәткәрләренә сәламәтлек саклау министрлыгы, район башлыгы һәм хастаханә баш табибының рәхмәт хаты тапшырылды. 1000 төрле авыруларга дава тапкан, үлем белән көрәшеп ятучыда да өмет уята алган, күпме кеше гомерләрен саклап калган шәфкать ияләрен без яратып, ак халатлы фәрештәләр дип йөртәбез. Тик бу аклык артында күпме тынгысызлык, эзләнүләр, йокысыз төннәр, борчылу, күз яшьләре икәнен барыбыз да аңлап бетермибез. Кайвакытта рәхмәт әйтергә дә онытабыз кебек. Нинди авыр, җаваплы эш бит табиб һөнәре, алар кулында кеше гомерләре. Байлар сабасының күп функцияле үзәге янында урнашкан бина тулы куәтенә эшли башлады. Шушы көннәрдә район башлыгы Рәис Нургали улы Миннаханов әлеге бинада хезмәт куючы оешмалар эшчәнлеге белән танышты. Тулырак алдагы сюжетта. Әлеге бинада республикабызда 2022 елның 1 ноябреннән бирле эшләп килүче Дәүләт юридик бюросының филиалы урнашкан. Бу оешма авыл районнары арасында беренчеләрдән булып Сабада ачылды. Биредә аерым төр гражданнарга бушлай юридик ярдәм күрсәтелә. Вопросы, значит, мы охватываем все вопросы, это жилищные, трудовые, социальные. По всем вопросам к нам обращаются, даже если к нам пришли, например, инвалид 3-й группы, мы их не прогоняем, а всем также оказываем помощь. Если даже они не подпадают под категорию граждан, которым мы оказываем помощь, но мы всем оказываем правовую помощь. Значит, по горячей линии мы оказываем помощь также всем гражданам, которые нам обращаются по телефону. В Сабах будет номер телефона 22418. Это могут сюда звонить не только жители Сабильского района, но также близлежащих районов. Это Тюлячинский, здесь рядом Мамадыш, Кукмар и так далее. Вот эти районы могут сюда не только звонить, но и приезжать. Татарстан Дәүләт юридик бюросында эшләүчеләрнең күбесе элеккеге прокуратура хезмәткәрләре. Штатларында 10 кеше, шуларның икесе Сабада хезмәт куячак. Филиал җитәкчесе Трофимов Роман Юрьевич. В Сабинском районе у нас будет филиал. Мы оказываем юридическую помощь безвозмездно, абсолютно бесплатно, фактически каждому гражданину Российской Федерации. То есть это малоимущие, инвалиды 1-2 группы, члены СВО, участники специальной военной операции, малоимущие граждане. У людей бывают и специфические вопросы. То есть в основном люди интересуются, какие положены им социальные гарантии, на что они могут полагать. Также есть вопросы имущественного характера, такие бытовые вопросы, как наследство, раздел имущества. Вкратце как-то так. Бинаның күп функциялы үзәк янында урнашуы уңай күренеш. МФЦга йомыш белән килгән кеше биредәге белгечләргә дә мөрәҗәгать итә ала. Район башлыгы халкыбыз сыйфатлы юридик ярдәмгә мохтаҗ булуын ассызыклады. Бүгенге көндә дөресендә юридик булышу үзебезнең халкыбызга бу мохтаҗлык көннән-көн күбрәк туып бара. Инде безнең заманалар үзгәреп бара. Бүгенге көндә яңалыклар, законнар үзгәрешләре һәм инде буларны дөрес итеп кулланып, халыкка кыскада дөрес итеп аңлатыр өчен шу ярдәм бинасын булдыру өчен дәүләтебезгә бик зур рәхмәт. Федераль программа нигезендә башы җиңел түгел, беренчедән белгечләр кирәк. Икенчедән инде менә хезмәтне куяр өчен бүгенге көндә менә шундый биналар булуы, уңай булуы, ул бик зур әйбер инде. Шуның өчен булган игелеген күреп, халыкка беренче ярдәмнәрне күрсәтү юридик яктан шулай бергә матур итеп яшәргә язсын. Җитәкчеләребезгә рәхмәт. Бинада шулай ук Бердәм Россия сәяси партиясының Саба җирле бүлекчәсе дә урнашкан. Бердәм Россия башкарма комитетының халыкны кабул итү бүлеге җитәкчесе Чулпан Кабирова һәм әйдәп баручы белгеч Лузия Якупова 2024 елның 8 сентябрендә узачак 7 чакырылыш Татарстан Республикасы Дәүләт Советына сайлауларда электрон тавыш бирүгә әзерлек эшләре белән шөгыльләнәләр. Безнең дөресен әйткәндә 9 тапкыр күчерүебез инде. Біз телерай компанияда 3-нче этажында бер бүлмәдә утырдык. Элекке соцзащита управления сельскохозяйства зданиесында да утырдык, Карануда да, Бытовойда 2 этажында да. Монсы яңа бина, сразу күренеп тора инде, искиткеч әйбәт урын,
искиткеч әйбәт бинада эшлибез. Теге дөрестән дә яңа здание зрәк җаваплылыкны да арттыра кебек. Безнең шул элекке здание дип әйтгәндә Россельхозбанк зданиесында 2 этажлы зданиеда аста общественный приемный бар иде. Общественный приемныйга депутатлар киләләр, Госдума Госсовет депутатлары, алар халык белән очрашалар иде. Менә безнең һәр халыкка килергә кирәк ул инде депутатлар белән очрашырга, бер зданиега. Без көтеп калабыз. Һәр вакыт шат булыша алганыбызга. Биредә хезмәт куючылар эшләргә уңай шартлар тудырганы өчен район җитәкчелегенә зур рәхмәтләрен җиткерде. Агач утырту, табигатьне саклау безнең киләчәк буынга тапшыра торган зур мирасыбыз. 17 апрель көнне лесхоз бистәсендә күңелле вакыйга булды. Татарстан Республикасының урман хуҗалыгы министры Рауль Кузюров белән Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннаханов Кырым наратын утыртты. Әлеге үсенте рус язы 10 ел бергә акциясы кысаларында Кырым Республикасы делегациясы тарафыннан Татарстан Республикасына 18 март көнне Кырым һәм Севастопольның Россия белән берләшүенең 10 еллыгына багышланган Россия халыкара күргәзмә форумында какшамас дуслык символы буларак тапшырылды. Кырым нараты мәңге яшел ылыслы агач, аның гомер озынлыгы 500-600 ел тәшкил итә дип билгеләп үтте Татарстан Республикасы урман хуҗалыгы министры Рауль Кузюров. Ышанам ки, 500 елдан соң да төбәкләр арасында хезмәттәшлек шундый ук тыгыз булачак, а Россия көчле һәм бердәм дәүләт булып калачак дигән фикерен белдерде. У нас сегодня очень важная миссия. С Раисом Галеевичем, главой Савинского муниципального района, мы высадили крымскую сосну, которую нам с большим уважением передали наши коллеги из Крыма. Когда наши коллеги были на дне Крыма в этом году, на ВДНХ, выставке, где представлена вся наша Российская Федерация, и были нам переданы эта крымская сосна, сеянец крымской сосны, закрытой корневой системы. В честь как раз десятилетия русской весны, когда на самом деле наш Крым, он всегда был наш, вернулся в родную гавань. И вот мы сегодня решили высадить, дать ее начало в этом прекрасном месте, в дендрологическом саде. Здесь у нас поселок Лесхоз Сабинского района. Здесь считаем все-таки условия они более комфортные. Ну, мы посмотрим и будем следить, бережно относиться, как дальше будет расти эта наша сосна. И в дальнейшем примем решение о ее уже развитии. И благодарим наших коллег из Крыма за то, что нам направили такой прекрасный посадочный материал. Бу агачның Саба җирендә үсүе дә зур горурлык. Үсентене дендрология бакчасының оранжереясына утырттылар. Киләчәктә ул урманчыларның күзәтү, тәрбиясендә булачак. Биредә үсеп китәр өчен барлык мөмкинлекләр тудырылган. Үзебезнең җирлек эшмәкәрләре җитештергән товар продукцияләр һәр вакыт зур сорау белән үтә. Һәм аларның барысын бергә ярминкәләрдә генә күреп, кулга алып, авыз итеп була. Сәүдә эшенең бу ысулын халык менә шуның өчен дә көтеп ала. Узган шимбәдә сабалылар өчен язгы ярминкә оештырылды. Йөк тиягән техникалар ыгызыгысы, халык ташкыны, пылау пешә торган зур казаннан тирә-якка таралган хуш ис ярминкәне озатып бара торган төп ал шартлар. Районда ярминкәләрне язын аеруча да көтеп алалар. Халыкның мал туарга әзерләгән азык запасының кимүгә табан борылыш алган мәле, кош-корт чебешләр алыр вакытлар да якынлашкан чак. Шуңа пешәне, саламы да, икмәге, утыны да бүген бер сүз белән әйткәндә уррага үтә. Безнең елдагыча язгы ярминкәләрне, көзге ярминкәләрне үткәрәбез бит инде. Моның инде төп сәбәбе үзебезнең халыкны будайлар белән, арпалар белән, пешән, салам белән һәм башка үзебезнең авыл хуҗалыгы продукция белән тәэмин итү. Бүген бертөклеләр белән рәттән комбикормалар да менә сатылды. Кышларга хәзер бит инде халык менә чебеш ала. Аннан соң инде малларга ашарга кирәк. Ел дәврендә алар үзләренә кирәкле әйберләрне алып шәхси хуҗалыкларында маллар тоталар, чебиләр үстерәләр, кошлар үстерәләр. Без менә шушы язгы ярминкәне шушы максаттан уздырдык бүгенге көндә. Кешеләр бик күп булды. Ярминкәдә 40-тан артык сатучы бар иде. Алар барсы да үзләренең продукцияларын сатып, күңелләре булып кайтып китәр бүгенге көндә. Халык инде үз ягыннан сыйфатлы продукцияларны алып, үзләре кулланалар.
Ярминкәләрнең иң төп үзенчәлеге монда җирле җитештерүчеләр үз товар продукциясын тәкъдим итә. Сөт, май, сыр, казылык, балык, ит барысы да үзебезнекеләрдән. Ярминкәдә итне берничә урында саттылар. Аларны ашлык итеп кисеп, чабып та куйганнар. Тәмам җайлаштырып, бәлешкә икенче ашларга дип турап та әзерләгәннәр. Барысы да ачык, ялт итеп күзгә күренеп тора. Күңелегә ошаганын сайлап ал гына. Итнең килограммы 480 сумнан үтте. Ә инде терлекнең эш баш әгъзалары һәр кайсы аерым бәяләр белән билгеләнгән иде. Халык һәр ноктада итне чират торып алды. Байлар сабасыннан Рәмзия ханым да бүгенге ярминкәгә нәкъ менә ит артыннан килүен әйтте. Бүген ярмаркага сагынып килдек. Әйберләр күп. Бөтенесе дә үзебезнең сабада җитештерелгән товарлар. Менә итем беткәне итләр алдык. Таныш белешләрне күрдек. Алар белән рәхәтләнеп сөйләшеп тордык. Рәхмәт менә шулай зур итеп ярмарка оештыручыларга, бөтенесе дә ачык чырайлы, матур итеп сөйләшәләр. Гомумән сәүдә рәтләре бүген товар төрлелегеннән сыгылып торды. Агачтан сувенир эшләнмәләр, пешкән ризык, төрле тәм-томнар, бал, ит һәм сөттән ярым фабрикатлар барысы да халык ихтыяҗындагы продукцияләр. Балык бистәсеннән Ленар Әхтәмов сабагаларга утырту суганы, бәрәңгесе, азык чөгендере орлыгы алып килгән. Бакча эшләре кем әйткәндәй тау артында түгел, хәстәрен бүгеннән күрергә кирәк. Бигрәк тә суганга, бәрәңгегә һәркемнең дә ихтыяҗы бар. Икенче икмәгебез бәрәңге бүгенге ярминкәнең төп сые дияргә кирәк. Күпләрдә аның запасы язын болай да кими. Түбән үй подвалдагысы йомшара, ә менә базда ул яхшы саклана. Юсуф Алан авылыннан Айрат Хуҗин халыкка утырту өчен симәнә дә һәм ашау бәрәңгесе дә алып килгән. Галы сорты йомры һәм сары эчле булуы белән аерылып тора. Тәмле, пешкәч таралып та китә, ярмалы да. Бу ноктада симәнә 15, ашау бәрәңгесе 18 сумнан сатылды. Халык бик яратып ала инде. Безнең сорт галы бәрәңгесе, баз бәрәңгесе инде бик яхшы алар менә күреп торасыз. Халык өчен дип тырышып, саклап, әйбәтләп бәрәңгене җитештергән бәрәңгене саклагач, кеше дә әйбәт ала инде бәрәңгене суккан ала инде. Алхамдулилlah. Икмәк, бөртекле культуралар, ире маллар өчен фураж, кош-кортларга комбикорма тиягән камазлар тирәсеннән дә кеше бер дә өзелмәде. Үлчәү тирәсенә хәтта чиратлар тезелде. Бәяләренә килсәк, арпа 9, бодай 10, катнаш азык килограммы 12 сумнан сатылды. Сатучылар өчен алып чыккан товарларының зур сорау белән үтүе әлбәттә күңелле. Без бүген үзебезнең җәмгыятебездән ашлыклар алып чыктык ярмаркага. 7 тонна ашлык. Монда безнең кергән комбикорма, арпа һәм бодай. Менә безнең ярмарка башланып кына китте. Халык бик күп йөри, ашлыкларны алалар. Катнаш азыкны күпләп алучыларның берсе Марсель Вәлиев. Ярминкәгә дә иртәдән шуңа дип килгән. Сәүдә рәтләре буйлап йөреп, бар кирәк яракларын барлаган, кәефе дә шуңа шәп. Менә үзебез шебиләр алган идек. Монда апчыккан нидән үзем менә тоже комбикорма алдым шебиләргә. Әйбәт комбикормасы. Шебиләр алдык бәләкәйне менә хәзер 1 айлык булдылар инде. Шуларга алып карадым менә ашатырга. Әйбәт үстерәләр. Сатып алучыларга сәүдә барышы ошый, сатучылар товар продукцияләре үткәннән канәгать, ярминкәнең асылы да менә шунда. Иң мөһиме халык аның дәвамлы булуын сорый. Узган шимбәдә Саба гимназиясында Әйдә шаяр Татар КВН Лига фестиваленең сайлап алу туры район этабы үткәрелде. Бәйгедә барлыгы 5 команда катнашты. Измә авылыннан Измә шикләвекләре, Явылыштаудан, Аннан-Моннан, Шәмәрдәннән Салават күпере, Саба гимназиясыннан булганнар, Саба аграр көллиятеннән Батырлар командасы сәхнәдә шаянлыкка, җитезлеккә, тапкырлыкка имтихан тотты. Командалар 3 көн рәттән Сабада әлеге бәйгегә әзерлек үттеләр. Һәм бу әзерлекләр бушка китмәде. Тамаша залыннан караганда көлүп утырудан да рәхәтрәк әйбер юктыр кебек. Әмма юмор язу, аны көлдерерлек итеп уйнау бик авыр хезмәт. Саба гимназиясының булганнар командасы капитаны Рәзина Абдуллина уен башланганча ук без җиңәргә килдек дип белдерде. Безнең гимназиябызда бик данлыклы, бик кызыклы, бик тәҗрибәле укытучылар эшли. Ничектер менә мин алар белән бүлешкәч, әйдәгез әле КВНда катнашып алык дигәч, менә үзләре минем янга килеп, әйдәгез, моны шуны оештырыйк дип
үзләре тәкъдим иттеләр. Һәм инде без шулай итеп бер команда булып тупландык тагын инде һәм менә катнашырга килдек. Безгә темалар бирелмәде. Без инде үзебез укытучы булгач күбрәк бала һәм укытучы тормышын алырга тырыштык, мәктәп тормышын алырга тырыштык. Безгә инде Казаннан килде белгечләр, алар инде редакторлар дип атала, Фәннур белән Артур. Алар инде безгә үзләренең киңәшләре белән миниатюраларны без төзедек. Шәмәрдәннең Салават күпере балалар бакчасында эшләүчеләрдән тупланган Салават күпере командасы үз җирлекләрендә үткән бер генә чарадан да читтә калмыйлар. Тәкъдим булгач, КВНда катнашырга да бик теләп ризалашканнар. Салават күпере балалар бакчасының коллективы белән быел беренче тапкыр шушы КВНда катнашабыз. Беренче тапкыр тәкъдим иттеләр. Без бик теләп катнашырга ризалаштык. Чөнки бу безнең эшчәнлегебез, җыр, бию, уйнау. КВНда катнашырга тәкъдим иткәч без бик теләп ризалаштык. Чөнки Шәмбәрдәндә дә бу моңа хәтле булган чараларда без бик теләп катнашабыз. Менә кичә генә дә Шәмбәрдәндә Шәҗәрә дигән бәйгедә без теләп катнаштык. Әйдә шай ярт бәйгесенең район этабы 2 турдан торды. Сәламләү турында һәр команда үзе белән таныштырып, ирекле темада юмористик чыгышлар, миниатюралар тәкъдим итте. Разминкалар турында командалар жюри экранга куйган рәсемнәргә кызыклы җаваплар эзләде. КВНны үзе дә күп еллар КВН уеннарында катнашкан, хәзердә әлеге хәрәкәтне үстерү өчен янып киеп йөрүче Артур Сабиров алып барды. Телләрне үстерү буенча, ныгыту буенча шушы юнәлешне алып барабыз. Хәзер вакытта менә безнең район этаплары бара. Бүген инде без Аллага шөкер менә байлар сабасында. Бүген инде өчен дәверендә безнең егетләр, кызлар әзерләнделәр, яздылар мәзәкләр. Без инде аларны редактировать итеп, кирәк урында дөрес юнәлешкә кертеп җибәреп инде әзрәк кенә үзебезнең опыт белән дип әйтегез бүлешеп киттек. Бүгенге уенның җиңүчесе май аенда Алла бирсә булачак безнең Казаныбызда фестиваль, зур фестиваль, бөтен республикадан командалар, шушы зональный турда җиңгән командалар киләчәкләр. Һәм инде зур фестиваль булачак. Шунда уен булачак Казанда Алла бирсә. Бүгенге уенның җиңүчесе турыдан-туры шунда эләгәчәк инде. Татар КВНы елдан-ел үсә бара. Мин теге үзем КВН өлкәсендә бик күптәннән дисәм ялган була инде. 10нчы елдан бирле без КВНда, 2010 елдан бирле. Дөрес әйткәндә шул университетта училище башладык инде без КВН белән. Бездә андый мөмкинлек юк иде мәктәптә. Татар КВНы дигән әйбер юк иде. Ул Чаллыда гына иде. Аллага шөкер, менә хәзер андый мөмкинлек бар. Барлык укучыларга да, мәктәп укучыларына да бар, яшүсмерләргә дә бар. Просто теләк кенә кирәк хәзер вакытта. КВНга килгәндә елдан-ел шубара баралар, елдан-ел уже килгән саен күрәбез, теге КВНның рамкаларына керә башлады. Мәзәкләр дә яңарак, үзләренең мәзәкләре дә шактый очрый башлый. Гомумән әйткәндә мин шат, килгән саен шатланам дип әйтик инде. 18+ инде, ансыз строго инде ул яктан, ул кысаларга керәбез. Андый әйберләрне бик строго ул яктан, чөнки инде монда килгән балалар да бар, карарга килгән, егетләр, кызлар да, гомумән әйткәндә 18 яшьне мат дигән әйберләр, ягъни инде андый критерийларга бик кыскын карыйбыз. Уеннар бик җанлы барды. Тамашачы үз командасы өчен җан ату белән бергә ял да итте, рәхәтләнеп көлеп тә алды. Һәр команданың уены истә калырлык булды. Саба аграр күлиятенең батырлар командасы егетләренә дә сәхнәгә чыкканчы бик нык тырышырга туры килгән. Алар чыгышының үзәгендә көрәш темасы иде. Тамашачыга җиткерерлек итеп уйнаганчы үзләренә дә, укытучы остазларына да бик нык тырышырга туры килгән. Бөтенесен ташлап китәсе килгәндә дә көрәш рухы бирешмәскә өндәп торган. 7 уенчы бар безнең командада, һәм безнең миниатюраларны Равил Рафисович булар әзрәк булышты, һәм Закирҗан Минимович ул безне курыкмаска өйрәтте, шундый сәхнәләрдә выступать итәргә. Уеннар тәмамлангач, Саба районы яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ире Гарипов, Шәмәрдән авыл җирлеге башлыгы Альберт Уәлиев, Тимершик урта мәктәбе директоры Дилүс Закиров, район мәгариф идарәсе педагог-психологы Олиса Гыймадиева, районыбыз активисты Шулпан Валиуллина, узак еллар Саба җыелма командасында уйнаган райондашыбыз Акбарс хоккей клубы дикторы Наил Сәләхов җиңүчеләрне бүләкләделәр. Командаларга килгәндә Измә урта мәктәбенең Измә шикләвекләренә, Саба аграр күлиятенең батырлар командасына 3нче урын, Шәмәрдәннең Салават күперенә 2нче урын, Явлаштауның аннан-моннан командасына 1нче урын бирелде.
Саба гимназиясының булганнар командасы Гран-прига лайык булды. Һәм әлеге команда май айында Казан шәһәрендә үтәчәк Әйдә Шаярт татар КВН лигасы фестивалендә Саба районы данын яклаячак. Дөресен әйткәндә, юмор ул гади әйбер бер яктан. Бер яктан аны яза башлагач, аны күрсәтә башлагач ул авыр әйбер. Ләкин юмор ул безнең тормышта булган вакыйгалар, тормышта булган барлык ниндер кызык хәрәкәтләр, шуннан чыгып, юмор акылга да өйрәтә, юмор ул ничектер кешегә карата җиңел иттереп күрсәтә, үз-үзеңне белү. Юмор ул кеше белән аралашканда, любой кеше белән аралашканда ул сиңа булыша. Чөнки син русча әйтмешле раскрепощенный һәм шушы кеше белән син әкрен матур гына аралашып, матур гына тормыш итәргә әзер любой әйбергә. Барысы да, әфәрин барысы да, молодцы, чөнки без әле кайчандыр уйнаган КВН вакытында иң мөһиме яшьләр аны дәвам итеп, шулай куркмыйча сәхнәгә чыгып, беренче мәзәкләрен әйтү ул иң мөһим әйбер. Саба гимназиясында үткән КВН шын мәгънәсендә үзебезчә, татарча, яшьләрчә юмор кичәсе булды. Якшәмбе 21 апрель көнне җирле үзидарә хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмен билгеләп үтәчәк. Бу халыкка иң якын торган хакимият структурасы. Дәүләтебезнең әлеге датаны билгеләп үтүе дә җирле хакимият вәкилләренең хезмәтенә игътибары турында сөйли. Бәйрәм якынлашкан көннәрдә аларны район мәдәният йортына җыеп хөрмәтләделәр. Чарадан безнең хәбәр. Районыбызның 21 авыл җирлегендә 120дән артык хезмәткәр эшли. Аларның төп бурычы халыкның тормыш дәрәҗәсен күтәрү, тагын да уңайлырак итү. Һәм бу эшне алар югары профессионаллык белән башкара. Бәйрәм Казан шәһәрендә эшләп килүче Саба якташлары төбәк ара иҗтимагый оешмасы белән берлектә оештырылды. Сәхнәгә аның җитәкчесе Мәҗит Салихов, район башлыгы Рәис Миннаханов белән бергә күтәрелде. Менә сезне бүген шушы үзидарә хезмәткәрләре көне бәйрәме алдыннан чын күңеленнән тәбрик итәм. Һәр барчабызга исәнлек, саулык, сәламәтлек, уңышлар, илләребез тыныч булып, дөньяларыбыз тыныч булып, бергә матур иттереп эшләргә ясын. Бәйрәм белән сезне һәр барчабызны бергә матур итеп эшләргә ясын. Аның өчен сезгә башта сәламәтлек, булганы игелеген күреп, һәм инде нинди хыялларыбыз бар. Тормыш каршын сезне күрсә халыкны картачак. Шуның өчен безнең шушы республикабызның сезгә һәм эш урыннарында эшне яхшырту буенча күп эшләр эшләнә. Сез беләсез, төрле программаларыбыз һәм халыкка бу көндә нинди генә уңайлыклар китерер өчен нинди генә программалар барлыкка килми. Ал программаларны эшләр өчен тагын сезнең белән бәйге. Бүләкләнүчеләргә иң элек Татарстан Республикасы Дәүләт Совет рәисенең рәхмәт хаты тапшырылды. Әлеге зур бүләкне 3 җирле үзидарә хезмәткәре кабул итеп алды. Алар арасында Олы Кибәче авыл җирлеге башлыгы Айрат Сафин да бар. Эшләребез җирлегебездә зур күләмдә башкарылды дип әйтәсем килә. Иң беренче инде бу үзара салым белән эшләгән эшләребез. Инде хөкүмәтебезгә моның өчен бик зур рәхмәт. Юлларны бик күләмдә яңарттык, зиратларыбызны яңарттык, кыймалар кырдык зиратларда, будкалар кырга туры килде, яңа будкалар төздек зиратларыбызда. Аннан соң инде зиратыбызда шулай ук агачлар кисү эшләрен башкардык, шишмәләр чистаттык, яңа шишмәләр барлыкка китердек. Аллага шөкер, менә шундый зур эшләр башкарырга туры килде. 2023 елда бу үзара салымга дип әйтәс килә инде. Аннан башка дагы җирлегебездә башка төрле бик күп эшләр башкарылды. Инде җирлегебез бик матур, үйләребез төзек, юлларыбыз төзек дип әйтәс килә инде. Авыл халкы бик канәгать авылда яшәү шартлары белән. Инде бюджет җитәкчеләр белән, бюджет өлкәсендә эшләүчеләр белән авылны чистартуда өмәләр оештырабыз, авыл халкы белән шулай ук өмәләр оештырабыз. Менә ел дәвамында шундый зур
эшләр башкарыла. Аллага шөкер, инде алга таба дагын 2024 елда дагын планнарыбыз зурдан, бик күп эшләр башкарга торабыз. Безнең инде 2 этажлы йортыбыз бар, таш йорт дибез инде без аны, анда наш двор программасы буенча зур эшләр башкарылга тора. Аннан соң үзара салымга шулай ук күп эшләр башкарга җыенабыз. Аннан соң инде безнең мәктәбебездә балалар бакчасына ремонт кирергә тора инде. Анда зур эш башкарылачак Алла бирсә. Җитәкчеләр Россия Федерациясе үзәк сайлау комиссиясының рәхмәт хатын айрым кешеләргә Татарстан Республикасы муниципаль берәмлекләре советы ассоциациясенең район хакимиятенең мактау грамотасын тапшырды. Кешеләрнең гүзәр үтенечләрен тыңлау, аларны борчыган мәсьәләләрне чишү зур сабырлык, тырышлык таләп итә. Дәүләт программалары ярдәме белән районыбызда төрле объектлар файдалануга тапшырыла. Үзара салым буенча кабул ителгән дәүләт программасының районда уңышлы эшләве дә мактау лайык. Районда иң яхшы күрсәткечләргә ирешкән авыл җирлекләре дә ачыкланды. 3нче урында Килдебәк, 2дә Миша авыл җирлеге, 1нче урынга Юлбат авыл җирлеге чыкты. Саба шәһәр җирлеге гран-при иясе. 2020 елны авыл җирлекләре арасында индикаторларны етуклап чыгаргач, район икътисад бүлеге без Юлбат авыл җирлеге 1нче урын алган идек. Менә узакта үтмәде, 2024 елда да бу бәхет Юлбат авыл җирлегенә елмайды. Аллага шөкер, эшләгән эшләребез күп, эшлисе эшләребез дә күп, киләчәккә планнарыбыз да күп, дөньялар имин булып, саулык сәламәтлектә эшләргә яшәргә язсын. Соба якташлары төбәк ара иҗтимагый оешмасы әгъзалары райондашларыбыз Рашад Җәләев белән Рәшид Хәбибуллин да котланды. Тамаша залында утыручыларга иң матур җырларын якташларыбыз Гөлсинә Сабыр, Тәслимә Низами, Айдар Тимербаев, Илнат Фархуллин һәм башка җырчылар бүләк итте. Узган җомгада Сабаның Олимп спорт мәктәбендә 2007 елга һәм аннан да яшьрәк егетләр келәмдә бил алышты. Көрәш ярышы махсус хәрби операциядә башларын салган батырлар истәлегенә уздырылды. Бүләкләрне җаваплыгы шикләнгән ПМК җәмгыяте әзерләгән иде. Тулырак алдагы хәбәрдә. Икшермә кадет мәктәп-интернаты барабанчылары һәм карабинерлары чыгышын караганнан соң, чарада катнашучы рәсми затлар сүз алды. Гомумән алганда үзебез көрәш, сез инде үзегезнең физик көчегезне генә түгел, тәнегезне генә түгел, үзегезнең рухыгызны да, үзегезнең рух көчегезне дә тәрбиялисез шушы үзегезнең милли көрәш белән. Марат Рәшит улы Кәримов ярышларны оештырган ПМК җитәкчесе Константин Маковеевка спортның әлеге төрен үстерүгә керткән өлеше өчен көрәшченең исемле футболкасын тапшырды. Татарстан Дәүләт Советы депутаты, Батырлык ордены кавалеры Марат Галиев җиңү өчен һәр кайсыбыз үз өлешен кертә ала дип саный. Мне очень приятно присутствовать на сегодняшнем мероприятии. Вдвойне приятно, потому что именно не просто спортивное мероприятие, а очень рождено в честь воинов павших, защищавших нашу родину. И, конечно же, спорт, он, как всегда, всех нас объединяет. Район хәрби комиссары Фәниз Закиров илебез иминлеге хакына башларын салган егетләрнең батырлыгын билгеләп үтте. На сегодняшний день это наша главная задача — помнить память тех ребят, которые в ходе проведения специальной военной операции сложили свои головы, а также помнить тех ребят, которые на сегодняшний день стоят на защите нашей родины.
Татарстан Республикасы Күрәш Федерациясының башкарма директоры рәхмәт хатлары тапшырды. Соба районы мәйдан тоткан батырларга элек-электән бай булган ди Марсель Шәрифҗан улы. 21 районның көрәшчеләре барлык календар ярышларда да чыгыш ясадылар. Сабада шушында керә һәм ул Саба районы безнең республикабызда 10 көчле район һәм шәһәрләр командалары составына керә. Районның мәдәният хезмәткәрләре матур җырлары белән ярышка ям көрәшчеләргә көч истәде. Олимп мәктәбенә йөрүчеләр спорт төрләре буенча чыгышлар күрсәтте. Җаваплылыгы шикләнгән ПМК җәмгыяте махсус хәрби операциядә катнашучылар һәм анда башларын салган батырларның гаиләләре өчен дә бүләкләр әзерләгән. Украина җирендә хәрби хәрәкәтләрдә катнашкан техник рота командиры Максим Сотников яшь көрәшчеләргә үз фикерен әйтте. Мы чувствуем всю вашу поддержку. Мы выполняем все боевые задачи, выполняем их успешно. И нам очень важна ваша поддержка, мы ее там чувствуем. Везде, в любое время суток. Она чувствуется, она всегда с нами. Илебездә барган бу катлаулы вазгыять беребезне дә битараф калдырмый ди Тимершык авылыннан Гөлсинә Биктимирова. Мобилизация башлангач, менә безнең кияүбез инде хәрби операциягә китте. Менә оныкларым, көрәшчеләр минем инде бүген ярышта катнашалар алар. Оныкларыма даган һәм монда катнашучы бөтен көрәшчеләргә дәгән җиңүләр телим. Аннан инде имгәмичә әйбәт кенә көрәшүләрен телим. Минем инде улым да көрәшче Ленор, ул дагын инде хәрби операциядә булып кайтты бүген көндә әле. Ялда өйдә. Илебезгә тынычлык килеп, бүген көндә хәрби операциядә булган бөтен ир-егетләрнең дә сәламәтлекләрен югалтмыйча, акыл тәүфикларын югалтмыйча, рухларын сындырмыйча, үз аякларында гаиләләре янына кайтуларын телим. Һәм монда аларны көтеп торучы хәләл җифетләрне, әниләренә, туганнарына дагын саулык, сәламәтлек белән кайгы хәсрәтләр күрмичә исән-сау каршыларга язсын. Ул да безгә барыбызга даган шатлыклы, куанычлы күрешүләр насыйп булса иде. Көрәш ярышында 4 районнан йөзләп яшь спортчы катнашты. 14 үлчәү авырлыгында җиңүчеләр билгеләнде. Хөрмәтле телевизор караучылар, районда чисталык 2 айлыгы дәвам итә. Бу көннәрдә оешма предприятиеләр үзләренә беркетелгән территорияләрдә, урамнарда җыештыру, чистарту эшләрен алып бара. Шәхси йорт тирәләрендә матурлап, алда көтеләчәк ял көннәрен файдалы уздырыгыз. Ә безнең атна информацион программасы шуның белән ахырына якынлашты. Чыгарылышны экраннарда күрсәтелүче сылтамаша кабатлап карый аласыз. Киләсе очрашуларга кадәр дип сезнең белән саубуллашабыз. Яхшы яңалыклар гына ишетергә язсын.